Менә шундый матур заказ алдым. Кабат-кабат алган сайын шулай дип инде менәйме. Менә гель для мытья посуды, савытлар юа торган, алоэ вера һәм крем сода дигәнен алдылар инде. Булар барса заказга, монда минем әйбер гомумән юк. Менә шундый шампуньнар, шундый әйбәт шампуньнар, бу кызлар шаккатырлык инде. Барлык чәчләргә дә бара. Фаберликның гомумән шампуньнары, алар кислородлы шампуньнар. Һәм менә шушы шампуньнан соң чәчләр шундый йомшак булып кала. Миңа бик ошый бу. Бүләккә алалар моны бик күп иттереп, менә бәяләре дә бик кыйммәт түгел. Әле 1000 сумга алган очракта 20% скидкада була. Шулай ук менә ир-егетләребез өчен менә шушындый шампунь. Шулай ук алалар бик ошатып. Һәм инде тиздән бәйрәмнәребез җитә бит инде ир-затларыбызның. Менә шундый парфюмнар заказ ясадылар. Менә бик әйбәт. BSC белән эшли бит инде хәзер Фаберлик. Аның да бик әйбәт шундый парфюмнары. Гомумән алганда Фаберликның парфюмнарын француз парфюмерлары эшли. Шуңа сайлап, һәр кемгә нинди ошый, шундыйны алырга була. 72 төрле, менә мин бүген юри генә караган идем үзебезнең приложениебызга кереп, 72 төрле аромат бар икән бездә. Бәлки аннан да күбрәктер инде. Мин инде ачып кына караган идем, бу бик кызык булды миңа. 72 төрдән алырга. Һәм менә узган юлы минем розыгрышта шундый пычак отканнар иде. Мин инде ай сайын каталогта үткәрергә тырышам, каталог сайын үткәрәм, соңгы көнне үткәрәбез без. Шуңа күрә 1000-гә заказ ясыйсыз икәнсез миннән, номерок алачаксыз һәм инде рәхәтләнеп үзегезнең товарыгызны аласыз, шул 1000 сумга эме, скидка аласыз 20%. Һәм минем розыгрышта катнашасыз. Катнашкан кешеләргә мин шундый матур бүләкләр бирәм. Бу юлы безнең менә шушындый пычак уйнатылган иде. Һәм Алла бирсә, мин аны тиздән тапшырырмын дип уйлыйм. Менә кызлар шуның белән шул. Минем шундый бәләкәй генә матур гына заказым булды. Менә бәйрәмнәргә инде шундый каталогта чыккан. Кемнәрнең языласы килә икән, 20% скидка аласы килә икән, рәхим итегез, мин үземнең номерларымны калдырам, комментарийларда калдырам, ссылкамны мөстәкыйль рәвештә язылган кешегә исә миңа языласыз WhatsApp'тан. 20% ташлама ясыйм 1000 сумга заказ ясаган кешегә. Пункт выдачаларга җибәрү мөмкинлеге бар. Үзегезнең районга яисә шәһәргә рәхәтләнеп җибәрәбез. Шуңа күрә языгыз, бик шат булырмын. Сезнең белән Рәйлә иде. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен, дуслар.